это в карьерах, безусловно, но у кого подсобное хозяйство, хозяйство. Поэтому сегодняшняя программа включает в себя работа с каждым из вас, непосредственно те документации, которые сегодня должны были обеспечить, ту технику, которую вы должны обеспечить к рассмотрению тех лиц, которые связаны с известкованием кислых почв. Здесь находится все руководящий состав, непосредственно связан с проектами, связанные, значит, план развития горных работ. Поэтому, если какие-то вопросы, мы сегодня вот ставим на эту точку. Но, безусловно, конечно, очередь по своему возрасту у Илхам Залиловича непосредственно после всех праздников, которые сегодня наступил, и у него наступил такой праздник, когда человек, мужчина, становится уже полноправным мужчиной, достиг того возраста, который, ну, он хотел сегодня, значит, собрать вас всех здесь. Поэтому сегодняшняя программа включает непосредственно по тем показателям, несколько я ознакомлю вас с теми показателями по первому кварталу, которые вы сделали. И, безусловно, о задачах перед службами Агрохимсервис, сегодняшняя работа карьеров, непосредственно дадим Раис Мардановичу, который занимается этими делами. И по документации карьеров, связанной с развитием горных работ, согласованные с Министерством экологии и Росприроднадзором. Здесь, значит, мы Камиль Гаричев слово дадим, но непосредственно ПСД, проектно-сметной документации, здесь у нас и директор Лукманов, да, директор ФГБУ Татарский. Но ход работы известкования некоторые ребята вот начали. Мы думаю, что по работе, как начали несколько высказать, значит, у нас служба Вафина, служба Вафина, но непосредственно до начала мы слово предоставим директору. Директору он несколько ознакомит с планом работы своей деятельности, потому что это один из организаций, который работает во многих районах республики. И давайте начнем с него. Илһам Залич, пожалуйста, вам слово ознакомительное. Шул известь чыгару белән шөгыльләнәбез. Урта Саба карьерында щебень. Ну, монда безнең необходимостька соңгы елларда бит безнең үзебезнең районда эшләгән юк инде. Безнең төп эш әнә шул читтә. Без бу быелгы елда теге договорлар заключать иттек инде Конструкция Август фирмасы и андан соң төп Мамадыш инде безнең. Мамадыш АПК. Шул коткарып бара инде шушы. Госпрограмма. Бер ике госпрограмма. Продпрограмма. Әйе. Ничә гектар? А? Ничә гектар бөтенесе? 5000 аларда Мамадышта. 5000. Болар үзеңнеке менә общий. Общий. Узган елда 5000 эшләдек инде, быел да шул 5000гә договорлар бар. Әгәр дә без шушы Юк, августта бит 3000 гектар тагын еще. Ну, әле аны ансы заключенный, пока әле ничек эшлибез, әле алга таба белеп Ну, булмый. 10 мең гектар эшләниләр бер елга. Әгәр дә, юк, юк, әгәр дә шушы 5000-не әгәр дә барып чыга алсак, безнең шушы коллективка яшәр өчен җитә дип Була, тегеләй дә эшләтергә була, болай да эшләтеп була, әмма дә ләкин коллективны тотып, менә Балтач кебек, Буа кебек, Агрыз кебек, сүз дә юк, Тукаевский район да кебек, һәм Рыбный Слобода, то есть мондыйларны санап чыгарга була, но егет Кукмара бүгенге көндә бөтен нагрузкасы белән эшли. Ну, егетләр, или кеше белән эшләргә куркасыз, или эш урыны тагын табырга куркасыз. Без бит инде әйттек, бүгенге көндә булдырган һәм җитәкчегә эшне табырга мөмкинчелекләр бик зур. Бүгенге көндә бөтен мөмкинчелек бар. Шуның өчен менә объем буенча гына сүз дә юк. Олы рәхмәтемне әйттерәсем килә. Менә Агрыз, Әтнә, Балтач, бу Бугульма даже, Бугульма быелгысы елны, ну, резкий скачок такой сделал. Буа, Кукмара, Баиш крупный скачок сделал. Валиев, Мурагра, Саба, Тукай. Ну, гомумән, бүгенге көндә мин дә сказал, нәрсә өстендәдер бераз эшләргә кирәк, сүз дә юк, Аксубайга да, Актанышка да. Әлмәткә дә, Усалига да. Шуның өчен, егетләр, бу мәсьәләдә карагыз. Безгә бит именно эшләгән аның объемы үзенә күрә үзебезнең дәрәҗәне дә күтәрә бит. В целом агрохимический служба менә бүгенге көндә безнең җитәкчеләр, халык һәм аның эшен ничек алып барган. Гомумән, икенче мәсьәлә сүздә юк, бүгенге көндә аларга көнкүреше һәм аларга эшләгән өчен түләү. Түләү. Егетләр, бүгенге көндә һәрберегез белә, кешене 10 тиен түләп, алай гына алып барып булмый. Бүгенге көндә Әлмәт, Әтнә, Балтач, Бугульма, Буа, Рыбная Слобода, Тукай, Саба сүз дә юк. Менә болар бүгенге көндә безнең һәрвакытта да карарга кирәк среднестатистический бүгенге көндә авыл хуҗалыгы мәсьәләләрендә түләүне. Шунардан ким булды икән, без монарга беркайчан да ниндидер тәкъдим белән һәм үзебезне без шушы форматка сыешабыз дип әйтеп булмый.